Bismillahirrahmanirrahim. Ya bizning naslda endi ko'pdandan umurtqachilik bilan shug'ullanganlar. Bizning Abdulvali bobay so'g'ishda bo'lgan. Bu әнинең әтисендә иң беренче жылына 25 елда чыга. Бабай инде шуны яздырып ала торган була. Менә бу бабайдан калган истәлек 1926 елда чыккан умуртачылык журналы. Бу журнал да хикмәтләре шунда шул вакытта Казан турында язылган, Вьетнам институтының профессорлары турында язылган. И безнең умуртачылар авырудан Назиматус авыруы һәм американский гелистан төрле опытлар ясап караганнар, шулар язылган. Инде 45 ел умуртачы лесник булып эшли, шул вакытта умарта белән шөгыльләнә. Сугыш вакытында балны менә хәзер волонтерлар кебек сугышка җибәрә һәм Сталиннан грамотасы бар, рәхмәт грамотасы. Шуннан соң инде әни шөгыльләнә башлый, Назирә. Әнидән соң инде менә мин 50 ел инде умартачылык белән шөгыльләнәм. Аллага шөкер, мәдрәсәдә дә безнең уңышлар бик әйбәт. Менә соңгы вакытта 2 мактау грамотасы министерство, авыл хуҗалыгы министерствосыннан сәгать белән бүләкләделәр. Менә Уфада беренче урынны алдык. Уфада 26 елда. Менә тагын бер мактау хаты килде. Анда былтырлары менә Золотой мед Россиядә катнашып, Россия буенча 3нче урынны алды. Мәскәүдә инде менә монысы былтырлары всероссийский мед. Мәскәүдә съезд булды, выставка международный. Анда урын алып, шундый сертификат белән бүләкләде. Апастайын менә былтырлар беренче урын алдым, шуның дипломы, Лавандата. Менә монда күргәзмә карточкалары инде.